СВО-дагы солдатларга безнең булышасы килә. Аларны бер теләк берләштерә, беркем мәҗбүр итми, чакырып китерми, һәр кайсы үз теләге белән күңелләре кушканга җыела. Мирный бистәсенең мәрхәмәтле хатын-кызлары мәдәният йортында хәрбиләр өчен маскировка шелтәре үрәләр. Командабыз бик шанычлы кызлар, бик яратып йөрибез. Балалар горурлана, шунда йөргәнгә кирәкле эш дип әйтәбез. Җитешәбез барысына да. Идәгесе дә калмый. Бик шәй. Волонтерлар төркеме оешканга декабрьдә 2 ел була. 10-12 кеше эшләгәндә көненә берне гадәттә 3-4 үлчәмендә шелтәр әзерләп куялар. Гөлсинә Гыймаева иртәнге сәгатьләрдән кичкә кадәр шелтәр үрә. Кияүе дә сугышка киткәч, бәйрәм көне ял дими аның һәр көне биредә уза. Үз теләгебез белә, безне беркем мәҗбүр итми. Кайчан телибез шунда килеп, солдатларга булышырга җыелабыз. Командабыз бик әйбәт, бик дуслар, бик тату яшибез. Роза Сабитова эшнең беренче көннәреннән үк биредә. Тыныч күңел белән өендә утырмый, бераз булса да ярдәм итәсем килә ди ул. Беренче көннән үк йөри башладык. Башта бик күп әйберләр булды. Хәзер инде бергә төшендек эшнең асылына, бергәләп эшлибез. Кисәләр, үрәләр, аларның эшләгәненә күз иярми, соңрак төргәк белән капчыкларга тутырып, шәһәрдәге гуманитар ярдәм җыю пунктына илтеп тапшыралар. Изге теләк белән башкаручыларның гамәлләре бары тик мактауга һәм хөрмәткә лаек. Әйтегезче миңа мәтрүшкәләр, әнкәмне әйтергә теләгәм. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.